Казанның Адамнар күп телле белем бирү комплексында Ихлас мультимедиа мәктәбендә белем алган балаларны бүләкләү тантанасы һәм мастер-класслар узды. Республика балаларын туплаган чарадан Ләлә Зәйнуллина репортажы. Узып баручы ел башыннан Салават күпере һәм Сабантуй журналлары редакциялары нигезендә Ихлас мультимедиа мәктәбе эшләп килә. Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстан районнарынан укучылар онлайн дәресләрдә катнашып, укытучы спикерларның биремнәрен үтәп барган. Ә бүген нәтиҗәләр ясала. 226 укучы бүләкләү тантанасында катнаша. Ихлас мультимедиа мәктәбе 2023 елның башыннан эшли башлады. Атна сайын без онлайн рәвештә Zoom платформасы аша 4 дәрес биреп бардык. Теләгән балалар шунда сылтама аша кушылып, безнең дәресләрдә катнаша алды. Дәресләр 4 юнәлештә эшләде. Безнең дәресләр ул менә нәкъ татар телендә, туган телебездә өстәмә белем бирүгә юнәлтелгән иде. Һәм теләгән һәр кеше бушлай ел буе менә бу дәресләрдә катнаша алды. Безнең инде беренчедән татар мөхитен саклау гына түгел, аны үстерү өчен дә эшләтергә. Һәм аның нигезендә менә шундый Ихлас һәм башка зур кызыклы проектлар әлбәттә киләчәктә без аны саклауга, исәп үстерергә, яңадан да дәртләндереп менә күреп торасыз нинди дәрт белән, мәхәббәт белән балалар белән эшлиләр. Ул коллективны каян туктатып булмый, эшлибез, бергәләшеп эшлибез. Дәресләрне туры эфир форматында мультимедиа чаралар кулланып, мөгаллимнәр, танылган язучы, журналистлар уздырган. Материалны эшкәрткәндә, баштары хаталарын карыйсың да, миңа ошы көндер җыр эшкәртү кебек тыела дип сөйләдем мин. Иң күзгә күренгәннәрен алып атасың, үзгәртәсең, яңадан тагын калай. Аларны хәтта хәзер карап торам да, өйрәтергә дә кирәкми. Алар безне үзләре өйрәтерлек икән дип куям. Әлеге проект Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм республикада яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия ярдәме белән тормышка ашырыла. Ләлә Зәйнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.